Футболчылар жонатарларга мотор уен күрсәттеләр. Турнирда Мөслимнең Мирас 1 командасы җиңүче булды. Икенче урында Мирас 2 командасы. Мөслимнең җыелма командасы 3нче урынны яулады. Иң яхшы уенчылар да билгеләнде. Шамил Менхаҗевка иң яхшы сакчы, Нәргиз Хәсәншинга иң яхшы капкачы, Ранис Ибраһимовка иң яхшы һөҗүмче исеме бирелде. Бүгінгі күндә районыбызда яшьләргә яшәргә түгел, барып халыкка спорт белән шөгыльләнү мөмкинлекләре бар. Бу мөмкинлекләрне без генә кулламыйбыз. Шушы мөмкинлекләре яшьләр үзләрендә инициатив күрсәтеп кулланалар. Ягъни, мәсәлән, бүгін менә алар зур футбол турниры оештыралар. Онда кунак килгән командалар да бар, Мөслим командалары бар. Бәйрәм бик әйбәт бара. Егетләрне бүләкләгәннән соң уенны иратлар дәвам итте. Килгән кунаклар Сорман, Ознакай районнарының футбол сөючеләре дә бик яхшы уйнадылар. Biz bu futbolni 16-нчы ел үткәрәбез. Дуслар белән җыелып, дуслар истәлегенә. Һәр елны чит районнардан киләләр. Бу ел безнең барлыгы 6 команда җыелды. Сорман, Ознакай командалары килде, калганнар Мөслим командалары. Калган елларны Әгерҗедән даже килгән командалар бар. Әлмәт, Ознакай, читтән килүчеләр күп. Безнең призовой фонд шул 150 меңләп җыела инде дуслардан. Biz her yıl kilebіз, bu turnirga малайлар uyuştura. Әйбәт турнир, biz өзебез Ознакайдан. Үзем тренер булып эшлим, балалар белән эшлим. Улы егетләр белән эшлим, менә монда берничә малайлар бар инде. В основном яшьләр. Мөслим районына үзем беренче тапкыр гына түгел, инде берничә кат килгәнем бар. Монда үзебезнең Сорман районындагы команда белән бик күп кенә җиңүләр яуладык. Футбол уйнарга яратабыз. Мен өзім бірінші тапқыр, өзімні сынап қара қалдым. Футбол белән күптән шөгыльләнәсезме? Жоқ, бұлай өзіміз үшін генә инде, мен любитель дип әйтәс килә. Сез менә бу уенга катнашам дип килдегезме, әллә җиңәм дип килдегезме? Җиңәбез дип килдек. Иратлар арасында оештырылган футбол ярышларында Мөслимнең танкистлар командасына тиңнәр булмады. Икенче урында ут күршеләребез Сорман командасы, Мөслим командасы 3нче урында калды. Уен нәтиҗәләре нигезендә аерым номинациялар буенча да бүләкләнүчеләр булды. Җиңүче командаларга һәм спортчыларга оештыручыларның мактау грамоталары, медальләр, күчмә кубок, акчалата һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.